Цирк ғажайып тамашалар орына. Мұнда мұғжиза, сихрилікке дә үстінлік берілі. Мүмкін болмаған әйбірлер дә тұрмышқа, шыңға аша. Шуңа күрә Манзара спорт һәм музыка премиясының нәкъ менә шушы залда узуына шак катасы түгел. Чөнки биредә булган тамашаны халык ел дәвамында кат-кат искә төшереп сөйли. Бу ел Манзара ниләр белән шак каттырыр, нәрсә белән истә калачак? Хәзер барсы да тәртип буенча. Манзара 2016 елда музыкаль премия буларак башланып китә. Аннан соңгы елларда татар көрәшендә үз эшенә ала. Проектны гамәлгә ашыручы Айдар Шаймарданов. Аллаһка шөкер, безнең көрәшне яраткан спортчыларыбыз, җанатарларыбыз, шәхесләребез күп. Әлеге Манзара премиясы ул иң беренче чиратта хөкүмәтебез ярдәме белән, Рөстәм Нургалиевичның ярдәме белән һәм теләктәшлеге белән, шулай ук министр ярдәме белән, спорт министры ярдәме белән, беренче министр урынбасары Хәлил Хәмит улы Шәйхетдиновның ярдәме белән, шулай ук инде безнең теләктәшлек итүче җанатарларыбыз, федерация җитәкчеләре, алар һәр вакытта әзер тора, әгәр дә кемдер ярдәм итми икән, без инде үз көчләребезне дә оештырырга мөмкинбез. Районыбызның, шәһәрләребезнең иң кече, иң батыр көрәшчеләре җыела, 130 килограммга кадәр. Моның инде иң төп бүләге булып тора пояс. Шу Манзараның җиңүчесенә без сөйнәбез. Менә шундый көчле егетләребез бар Татарстанда, дөнья күләм, Россия күләмендә танылып килгән. Бигеле инде аларга көндәшлек булсынга, бүтән регионда, Башкортстандан да, Мари Илдан да, Мәскәүдән дә көрәшчеләрне чакырдык. Быелгы 2021 елның Манзара ярышында без 2013 елда расланган көрәш кагыйдәләре белән таянып көрәшәчәк без. Кыска гына әйткәк, 2 минут бәйләмичә, 2 минут бәйләп, һәм соңгы 30 секундны чиста вакытны алып барып, соңга кадәрле һәр әйләнеш сайын җәрәбә салып көрәшне алып барабыз. Манзара спорт һәм музыканы берләштергән чара, аның үз гимны да бар. Гимнны проектның лауреаты Динар Шаймарданов башкара. Мин дә менә 3нче ел рәттән шушы Манзара гимнын башкарам. Аның инде авторлары бер туган абыем Айдар Шаймарданов һәм тагын безнең шулай ук иҗат дустыбыз Герман Винокуров. Инде көрәшчеләр турында бүген Манзарада 130 килограммга кадәр Татарстан Республикасы районнары, шәһәрләре сабан туе батырлары, Россиянең һәм дөньяның иң яхшы 12 көрәшчесе, 75 килограммга кадәр тагын 4 көрәшче катнаша. Аларны котларга Марат Гутов улы Әхмәтов та килгән иде. Безнең бит халкыбыз көрәшле халык, безнең халкыбыз көрәшче халык. Көрәшеп һәм җиңеп яшик бәйрәмнәр барысында. Чарада бүләкләр дә тапшырылды. Манзараны оештырырга ярдәм итүчеләр беренче тапкыр көмеш, алтын медальләр белән бүләкләнде. Инде башлыйк. Җирәбе аша беренче бүлектә кем белән кемнең бил алышасы билгеле булды. Көрәшчеләр арасында Манзарада берничә ел рәттән катнашучылар да бар. Билгеле спортчылар өчен 2020 ел чикләүләр кертте. Ләкин без шөгыльләнүдән туктамадык диялар. 3нче тапкыр инде катнашам. Манзарага әзерләндек инде, яңа елга хәтле дәген, яңа елдан соң әзерләнәбез. Яңа ел каникулларында дәген авылда йөгереп, кары көрәп дигәндәй. Бүгенге көндә минем весым 113 кило. Нишләптер вес төшә, үзем дә белмим. Нәрсәгәдер төшә, әкрен төшә. Булай ничек дип әйтим, үземне җиңел чувствую итәм, рәхәт. Бүгенге Манзара проектында иганәчеләр призына 4 көрәшче арасында 75 килограммга кадәрге булган көрәшчеләр арасында аерым бәйге дә узачак. Менә 2 көрәшче минем янымда басып тора. Аның берсе Ершалы шәһәреннән Ленар Садыков һәм икенчесе Алабуга шәһәреннән Ислам Фәләхов. Менә Ленар, шушы егетләр белән 4 егет бит инде, синең белән 4. Әле ярышларда көрәшкәнегез барымы? Туры килгәнегез барымы? Әлбәттә, ярышларда очрашкан булгалады. Төрле весларда көрәшсәк тә, ярышларда көрәшкән булды, бер-беребезне яхшы беләбез. Ничек уйлыйсың, Манзарада көрәшүче ул нинди булырга тиеш? Иң беренчедән мин үземә нинди задача куям дигәндә, җанатарларга ошау. Алар монда көрәш карарга килде. Мин шуңа
үземнән матур көрәш күрсәтәсе килә инде. Аларның көрәше чыннан да кызу һәм көтелмәгән бурылышларга бай булды. Берничә секундта хәлиткеч роль уйнады. Беренче әйләнештә Ислам Фәләхов белән Рафаэль Калимуллин, Ленар Садыйков белән Булат Юнусов бил алышса, инде беренче, икенче урынга Ислам белән Ленар көч сынашты. 6-га 5 белән җиңү Ислам Фәләхов файдасына булды. Беренче урын 30, икенче урын 20, өченче һәм 4нче урын ияләре 10,000 мең акчалата премия белән бүләкләнде. Афәрин. Иганәче бүләгенә уздырылган тагын бер көрәш бәйгесен күзәтте тамашачылар. Манзара спорт һәм музыка премиясенең генераль директоры, үзе дә күп кенә көрәш бәйгеләренең җиңүчесе Айдар Шаймарданов келәмгә чыкты. Көндәше Орча районы егете, көрәш буенча Россия чемпионы Илшат Идиатов. Сойлап алырга мөмкин идем. Көчсез көрәшчендә, көрәшә белмәгән көрәшчендә. Ләкин иң мөһиме миңа менә чемпион Россия, чемпион Татарстандан да ким булмаган көрәшче белән көрәшергә дигән шарт куйдым үземә. Җиңәм икән җиңәм, җиңеләм икән җиңеләм. Монда инде уяты да көлкесе дә юк, көрәш инде ул. 5-ке 3 исәбе белән җиңү Айдар Шаймардановта иде. Әлеге бәйге өчен 50 мең сум күләмендәге призны Америкада яшәүче Владимир Бондаренко куя һәм җиңүчеләрне дә үзе бүләкләде. Көрәш белән Манзараның музыка бәйгесе булуында онытмыйк. Бүген биредә шушы проектның лауреатлары тамашачыларның күңелен күрде. Иң беренче сәхнәгә чыгуым нәкъ менә 2016 елның май айында филармония концерт залында иң беренче Манзара премиясе булды. Хәзер инде Аллага шөкер, мин үзем генә түгел, иптәшем белән, Рамиля белән дуэт форматында җырлыйбыз хәзер. Шул ук вакытта милли җанлы көрәшне сөюче җырчыларның чыгышлары да кайнар алкышларга күмелде. Мин дә беренче оешкан елыннан башлап үзем теләп катнашам. Чөнки үзем дә рәхәтләнеп ял итәм, көрәшләр белән аралашам. Муса Галләмов өчен җан атам ди Салават Фәтхетдинов. Шулай шул, һәркемнең үз яраткан спортчысы бар. Кем өчен җан атасыз бүген? Раил өчен. Раил Нургалиев. Ни өчен нәкъ менә Раил Нургалиев? Ана мин инде күптәннән беләм, күптән карыйм, шуңа күрә яратам мин аны. Гадел Хайретдинов чараның иң өлкән тамашачысы дип билгеләнде. 82 яшь аңа. Иң яшь тамашачыга 5 ай. Раил Нургалиевка килгәндә ул финалга уза алмады. Нәтиҗәдә беренче, икенче урынга Муса Галләмов белән Радик Саляхов бил алыштылар. 2021 елның абсолют батыры исеменә Радик Саляхов лаек дип табылды. Ул чемпион билбавы һәм 100 мең сум күләмендә акча белән бүләкләнде. Икенче урында Муса Галләмов, өченче урынны Илдар Хамитов белән Руслан Абдуллин бүлеште. Бөтенесе дә көчле соперниклар, бөтенесе дә достойный көрәшчеләр. Шуңа күрә мин алардан бик нык гафу үтенәм, потому что күбесе травма алдылар. Шуның өчен аларга терелергә, Алла бирсә Муса җәлдә күрешербез. Шара билет сатып алган тамашачылар арасында лотерея уйнату белән төгәлләнде. Киләсе елда да очрашырга язсын. Глия Садыйкова, Татарлар, Казан.